Казан милли мәдәни үзәгендә 18-нче тапкыр Татарстан язучылары курултайы узды. Каләм ияләре әйтүенчә, бу чараны алар көтеп ала. Бер-берең белән очрашып, аралашу аларны яңа иҗатка рухландыра икән. Быел чара аеруча зурлап уздырылырга тиеш булган. Хәтта президент Рөстәм Миңнеханов үзе килә дип, җыелыш май аеннан июнь уртасына күчерелгән. Әмма президентны күрергә дип килгән язучы Нәҗибә Ихсанова әйтүенчә, аларны кабат алдаганнар. Курултайда язучыларның моң-зарларын дәүләт түрәләреннән Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәров, мәдәният министры Айрат Сибгатуллин, дәүләт рәисе урынбасары Римма Ратникова тыңлады. Җыелыш тыныч кына башланып китте. Сәламләү сүзләреннән соң түрәләр кайбер язучыларга бүләк тапшырды. Көтелгәнчә 4 ел буе Татарстан язучылар берлеге рәисе булган Рафис Кырбанов үз эшенә нәтиҗә ясады. Аның чыгышыннан соң тикшерү комиссиясе җитәкчесе язучы Фарсил Зияддинов бүленгән акчаларның тиешенчә сарыф ителүе турында әйтте. Акча мәсьәләсенә җиткәч, язучылар арасында тавыш купты. Ни өчен Язучылар союзы әле язылмаган әсәрләргә миллионнар түләде? Бу хәзер дөнья ничек бара, сез беләсез, эшләнмәгән эшкә беркем дә акча түләми. Ни өчен бу акчалар түләнде? Миндә кимчелек иттереп күрсәттем бит моны. Бу зур кимчелек түгел, бу җинаять, бу финанс эшләр. Татарстан китап нәшриятына шул 120 китлек китапка 450 мең исәпләп чыгарды. Һәм мин шунларысын бардым башка нәшриятка, һәм ул китапны миңа 120 меңгә чыгарып бирделәр, бик матур, бик сыйфатлы итеп. Ни өчен безнең Татарстан китап нәшриятында мондый зур бәяләр? Нишләп безнең Язучылар союзы шундый миллионнарны шундый кыйммәт нәшриятка илтеп бирә? Нигә ул эшсезрәк нәшрият сайламый? 500 мең сум акча әдәбият музеен төзергә дип бирелгән акча кайда? Беренчедән 500 мең кермәде, 250 мең керде. Һәм ул акча бухгалтериядән бөтен алынган компьютер алдык, зур экран алдык, рәсемнәр эшләттек, портретлар эшләттек. Барысы да исәптә. Бик гомер буенча бухгалтер булып, баш бухгалтер булып эшләгән кирәк барадым. Ул карап чыкты да бик сәерди. Дебет кредит туры килмәй икән, соннар туры килмәй икән. Ревизия отчеты, сез бик каты эшләгәнсез, сүздә юк, күрсәткәнсез биредә. Ул берничек тә арасына алмый, һәм шушы нигездә башка оешмаларда булса, АБХ органнарының тиешле оешмаларга мөрәҗәгать итеп, судка мәсьәләне тапшыру турында сүз барырга тиеш. Төп чыгышлардан соң язучыларга сәхнәгә менеп моң-зарларын сөйләргә рөхсәт бирелде. Билгеле язучы ирекле кеше, шуңа Разил Вәлиевнең 5 минут үткән сайын вакыт бетте дип торуы күпләрнең ачуын чыгарды. Мин сагынам Ринат Мөхәммәдиев чырларын. Теләсә кайсы проблема буенча чыгып сөйли ала иде. Хәзер әгәр без җыелабыз икән, сүз алабыз икән, шунда Рафис абый сикереп тора да чыгып кит залдан, сөйләмә бу турыда һәм башка сүзләр кычкырына башлый. Мин аңа бүген мин аңа да бик рәхмәтле. Беренче тапкыр аның җитәкчеләр башында булса да тыныч тоткан күрәм. Рәхмәт Рафис абый. Югыйсә күп кеше залда калмас иде. Шундый шартларда мин кайбер докладлар белән коллегаларымның алданып таныш идем. Һәм брошюра чыга, укыйм. Рифа Рахманны мактаган урыннар, Нәҗибә Сафинаны, Айдар Хәлимне барсы да төшереп калдырыла. Нигә без докладлар турында фикер алышырга җыелабыз? Әгәр алар шын барлыгынча басылып чыкмаган икән. Вакыт бетте. Яра, мин бу турыда язып чыгармын. Булгарның салкын 40-нчы бүлмәсендә яшәп татарның яңа цивилизациясын бар иткән Тукайның мемориаль пишмагул чактагы Татарстан җитәкчеләреннән берсе булган татар хатыны Зилә Вәлиева тарафыннан расходка чыгарылды. Татар мондый була аламы? Бәддыга, тарих ирониясе, Островский урамындагы Тукайның җаны чыккан Клячкин больницасы бинасында әдәм көлдереп Татарстан саулык саклау министры ачып, Казанда бүтән бина тапмагандар. Аның диварындагы тарихи мемориаль тактаны алып, ыргытып, Тукайның дөнья читлегеннән үсеп чыккан җанының рухы сакланган бүлмәсендә Татарстан саулык саклау министрының кабинеты ясау, җир йөзе тарихы күрмәгән татарча сүз таба алмыйм, кощунство җәмәгать. Мин бу хакта Звезда Поволжья газетасында 3 тапкыр язып чыктым. Ләкин бер кемнән әйе шулаймыни ул дигән бер сүз ишетсәм. Хәтта чынлаптан да шундый сәламәтлек саклау министрлыгы эшләп утырамы икән дигән сорау да юк. Әгәр дә безнең милли идеологиябыз булса, әгәр дә безнең язучыларны
жетекчилик, Татарстан дәүләте хөрмәт итсә, бүген Татарстан президенты менә шушы залның түрендә утырыр иде. Һәм безнең сүзләребезне тыңлар иде. Әгәр дә безнең милли идеологиябыз булса, безнең бүгенге көндә бер түгел, онларча милли университетларыбыз булыр иде, татар факультетлары ябылмас иде, милли мәгариф системасы булыр иде. Алар юк. Алайса Татарстанның милли идеологиясе нәрсә? Спорт, иктисадта кирәктер, туризм белән Татарстанны таныту, әмма җәмәгать моның белән генә булмый. Без 500 ел элек үзебезнең бәйсез дәүләтебезне югалткан милләтнең яңадан 500 ел көрәчерлек көче калмады. Татар мискин, язучысы мискин. Biz gel kol soğuk bölge hüküm etilgen kişi. Bizden balalarımızdan birisi de direktörler saveti şirine de bulmayı, deputat da bulmayı, minister da bulmayı. Bizden üzerinde yaratkan onukka. Üzerinde kırmızı kayışı onukka. Velosiped ya ki birer belte kurt kalıp bergen akşamız yok. Biz şu jama küp mütezerge deyiş. Biz üzerimiz yapmasak, biz ne kim yaparsın? Biz Tarih roman yazgan için 40 tengede men köpme amin tutarga tiyiş. Köpme meni tanımamışlar, benim aklımı. Vakit doğal vakit bitti. Men ilk birinchi sırada biride prezidentni ko'rgani o'tib keldim, chunki 25-dan ko'chirgan chaqda 16-sına biride prezident bo'lasin degan so'rov bor edi, so'z bor edi. Prezident ko'rib turasiz kelmagan, demak aldaganlar bizni. Şuşu hükümet ehilleri, şuşu türeler Rusya hükümetine yardım edip milletini bitiru üstünde işliler iken bana şunda oturgan şu benim deyim bir şey Resul Belev'de eydem o ne şuşlaydı batılar ne kuşnu elektriğin tuzakka elektriğin jır bilen kirkeler tuzakka bana şeyh makaleyde когда птицу ловят ее завлекают песнеге. Бүгін қарағызалы. Татар тұрмышында екерсінде бүтін нәрсе мене деген. Бүтін радиостанциялар, телевидениялар барысыда жарлы, бейей, сабантуйлар. Не айтсам да бар да яқшылай. Мұны қадар. Россияда бірінде де басым жоқ. Мене деген яшайбыз деп әйтіп келділер. Бүгін келіп менде қышқырып әйтірге де мәжбүр болдылар. Үстен басым болға ешіліміз біз деп әйме. Нешлеп сіз аны халыққа üstün basın var. Rusya bizni mene şu hale getirip tiredi. Dik ekmediniz. Nik ekmişsiz deputatlar. Nik ekmişsiz. Siz de. Barınız da. Bunda oturan her biriniz nik ekmişsiz. Nik ekmedin Robin. Nik ekmedin Rakis. Yazışlar birligi reisi mena aytdi, meni chaqirdi u bir kunni. Narsa ular sotib berishsin deydi. Men Peygamberimiz meditsinasi bo'yicha ular sotam, 2 balamni shundan to'plandiram. U meni chaqirib aytmadi. Jamila, sening haling nechik yashaysan, nechik kun ko'rasan, sen nima deb aytmadi u. Men ular sotam. Chunki mening kitobimni reallashtirdi, xalqqa shakilda yordam etishlasizlar. Ham u menga aytdi, seni bu qora yovliqlarim bilan nechik xalqqa taqdim etayman. Nega siz mening yovlig'imdan yolasiz? Siz yovlig'i bo'lmagan. Butlari oshib, yozuvchilarni xalqqa taqdim etdi. Butlari oshib, ko'kraklari osilib tushgan yozuvchi xotinlarimiz og'izlarına sigaret qo'ygan qizlar, siz bilasiz kim turda so'z bor. Bu yozuvchilarimiz xalqqa adab tarbiyalaymi? Xalqqa borib, xalq bilan birga tamaki tortib, qo'raq ishib, azg'undan ular bilan zinada bo'lgan yozuvchilarimiz xalqqa adab tarbiyalaymi? Yo'qmiz, bizning qilib musulmon xotinlarim xalqqa taqdim etdi. 60 yıl boyuna Tataristan Yazıcılar Birliği'nin yığışlarında, seyizlarında katlaşıp gelgen kişi. Hem bugünkü gibi məğnəsiz yığışını birinci mərtəbə koyuyor. Kabul ediniz. Жиылышта әдәбият проблемаларын тикшерү мөһим эш саналса да, төп максат булып, киләсе 4 еллыкка рәис һәм берлекнең идарәсен сайлау торды. Быел рәислеккә 4 кеше дәгъва кылды. Алар Данил Салихов, Илфат Ибрахимов, Рыкайл Зайдулла һәм Рифат Салахов. Сайлау алдыннан һәрберсе рәис булып сайланса, ниләр эшләячәген әйтте. Yazıcılar Birliği'ne ilk çok fayda kişilerinin kişi İlhan Bey. Yeni bir şey tavuş bir kişiler, benim sözümden tıklam, İlhan Bey tavuş bir şeyimiz,
Нима булган рәхмәтегезне кабул итәм. Рәхмәт сүзе әйтмәкче булам мен Рәфис Хәдисовичка. Узган съездда, узган сайлауларда мин шушы микрофоннан ул әйткәндә миңа димәгә шуртны сайларга Силфан Ибраһимовны гына сайламабыз дигән. Ә бүген инде үзенең ихтияры белән Аллаһка шөкер. Язучы Искәндәр Сиражи җыелыштагыларны сайлау белән ашыкмаска индәде. Әмма аны тыңлаучы булмады. Язучыларга сүзләр кеше матур гына без аларны беләбез дибез дә, шул иттереп куябыз да китәбез дә барабыз, әйеме? Әйтәгез ни өчен? Әгәр дә әйтә башлыйбыз икән, теге яки бу кандидат турында кемнеңдер фикерләре бар бит. Менә минем мәсәлән әйтеп фикерем бар, әйеме? Bir kırgan suman yapayım, kiri yolmadan kırıp bulduğu giden söz var, әйеме? Biz şimdi iyi olaylar başlıyorlar, çünkü yılda men kurudan bulgan düşünlerini. Bu bayağı düşünüyor, bu ayıp da bu falan deyken. Ayıptan başka bir güne yakşı şirkatında kurmayın. Ben yüzüm akılla bu ayıp. Озак кына сайлаганнан соң нәтиҗәләр игълан ителде. Нәтиҗәләр. Данил Саликов 132 тавыш җыйды. 132 Данил Саликов. Ильфар Ибраһимов 63-63. Ракаев Зайдулла 22-22. Рифат Салях 7 тавыш җыйды. 7. Испорченные бюллетени 7. Татарстан Язучылар берлегенең яңа рәисе Данил Салихов җавап сүзен алып, аны сайлаучы язучыларга рәхмәтен белдереп, намуслы эш алып барачагы турында әйтте. Мин эшләгән дәврдә бер кашында минем ялгышып кына да туганым түгел чыбык ишемдә язучылар идарәсендә эшләмәячәк. Мин сезгә моны ант итеп әйтәм. Һәрбер тиен, һәрбер акча İdare aşağı karalıp, prozrachность дигән әйбер язучылар берлеге аппаратына керәчәк. Мин моны ышандырып